الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Бүген без Аллаһ Тәгалә ярата торган, риза була торган һәм аңа якынайта торган бер җиңел генә гыйбадәт турында сөйләшербез. Әмма ләкин гыйбадәт шундый җиңел булуына карамастан, Аллаһ Субхану ва Тәгалә бик күп әҗер саваплар вәгъдә иткән һәм шушы ук җиңел булуына карамастан, күп кеше бу гыйбадәттән гафил, ерак, онытылучан. Бу инде безнең нәрсә? Зикер, ягъни Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Гел истә тотып инде телебез белән, калебебез белән Аллаһ Тәгалә турында уйлап, аны инде зикер итеп йөрү. Һәм менә шушы зикернең фазыйләтләре турында, аның файдалары турында бүген инде сөйләшеп китербез. Һәм иң беренче инде фазыйләт Аллаһ Субхану ва Тааля Бакара сүрәсендә әйтә, 152 аятта «Фәзкуруни әзкуркум вашкурули ва ла такфурун» ди. Мине ди зикр итегез ди, истә тотыгыз ди. Һәм мин дә сезне ди истә тотырмын ди. Нәрсә дигән сүз? Истә тотырмын. Ягъни Аллаһ субхану ва тааля һәр вакытта да зикр итәбез икән. Ашар алдыннан бисмилла әйтеп ашап бетергәч, әлхәмдулилла дип, өйдән чыгып киткәндә бисмиллахи тәвәккәлту алаллаһ ва ла хаула ва ла куата илля биллаһ. Йоклар алдыннан бисмика Аллаһумма муту ахия. Йокыдан торгач Әлхәмдүлилләһи әхьяна бәгъдә ма матана ва иләйһин нушур һәм бик күп төрле зикерләр бар. Һәр вакытта шул Аллаһ Тәгаләне истә тотып, шушы зикерләрне әйтеп барабыз икән, Аллаһ Тәгалә мин дә сезне истә тотырмын ди. Нәрсә дигән сүз? Ягъни Аллаһ Тәгалә гөнаһларыңны гафур итер һәм сине һәр вакытта да яклар төрле бәла-казалардан, кайгы-хәсрәттән. Нәрсә генә сорамасаң да, сиңа инде җавап бирә торган була. Чөнки нәрсә ди? Мин сезне истә тотырмын ди. Һәм нәрсә ди? Вашкуру ли. Шөкер итегез ди, рәхмәтле булыгыз ди миңа. Шөкер итегез, рәхмәтле булыгыз. Әмма ләкин инде вала такфурун, вала такфурун, ягъни монда көферлек мәгънәсе инде теге шөкерсез булу. Аллаһ Тәгаләнең биргән ни'мәтләрен инде кадерен белмәү, рәхмәт әйтмәү. Әмма дә ләкин Аллаһ Субхану тәгалә Ибраһим сүрәсендә әйтә, "Ләин шәкәртум ләзиданнакум" ди. Әгәр дә ди, миңа ди шөкер итсәгез ди, шушы биргән ни'мәтләргә мин сезгә арттырырмын ди. Әгәр дә без менә алыйк, әле генә ашап алдык, шулаймы? Ризыгыбызда бисмилла дип уң кул белән ашыйбыз һәм Әлхәмд аша бетергәч, әлхәмдулилла, Аллаһ Тәгалә биргән ризык белән тукландык. Аллаһ Тәгалә бирмәгән булса, без моны ашый да алмасыйк, ризыгыбыз да булмас иде дип, әлхәмдулилла дип шөкер итеп куябыз икән. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сезгә тагын да арттырырмын, тагын да хәерлерәк ризыклар ашатырмын ди. Аллаһ Тәгалә зикер итәргә куша һәм рәхмәтле булырга куша. Ә инде киресенчә шөкер итми торган, гел зарлана торган булсак, туйдырды инде бу дөгесе, туйдырды инде бу тавыгы, туйдырды инде бу анда коры ризык. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Шөкерсезләргә ди, минем газабым каты ди. Шушы Ибраһим сүрәсендә дәвамы әйтә, шөкер шөкерсезләргә ди, минем газабым каты ди. Һәм Аллаһ Субхану тагын әмер итеп әйтә, Әхзаб сүрәсенең 41 аятында, Я әйюһәлләзина аману зкуруллаһ зикран кәсира ди. Эй иман китергән бәндәләр ди, Аллаһны ди, күп итеп зикр итегез ди. Ягъни монда Аллаһ та әмер әйтә, безгә Аллаһны күп итеп зикр әйтергә куша. Һәр вакытта да телебездә Аллаһны зикр итү булырга тиеш. Һәм бер галим әйткән, мөмин мусульманга ди, Аллаһны зикр итү балыкка су кирәк булган кебек кирәк ди. Балык судан чыкса нишли? Үлә, шулаймы? Ул яши алмый сусыз. Һәм шулай ук безнең дә калебебез үлә, күгәрә башлый, карала башлый, әгәр дә без Аллаһы Тәгаләне зикер итүдән туктыйбыз икән. Әйе, калеб тә карала, күгәрә, тимер күгәргән кебек. Әгәр дә инде Аллаһны онытсак, Аны зикер итүдән туктаса. Һәм күгәргән тимерне игәүләгән кебек, игәүләп ялтыратып булган кебек, калебне дә көзге кебек ялтыратып, чистартып була. Ничек? Аллаһны инде зикер итеп. Һәм шушы калебебезнең күгәрүенә ике сәбәп бар. Беренчесе инде гафиллек. Нәрсә ул гафиллек? Гафиллек ул аңа бәрібір. Ул намазын укыдымы вакытында, укымадымы, аңа бәрібір. Аллаһны зикр иттеме, әйтмәдеме, аңа бәрібір. Ул бүген таваф кылдымы, таваф кылмадымы, аңа бәрібір. Ул нәфил уразалары тотамы, тотмыймы, аңа бәрібір. Ул Аллаһның китабын укыдымы, укымадымы, аңа бәрібір. Аның гаиләсе хәләл ризык белән тукланамы, харам белән тукланамы, аңа бәрібір. Сүзендә барлык тик хәерле сүзләр генә бармы, яки инде сүгенү, бозык сүзләр дә бармы, аңа бәрібір. Гафил ул. Гафиллектә. Менә шушы гафиллек бер сәбәп булып тора шушы калебебезнең күгәрүенә, караюына. Икенчесе нәрсә? Ул гөнаһлар. Күп итеп гөнаһ кыла икән кеше, аның шулай ук калебе күгәрә. Һәм шушы калебебезне игәүли торган, ялтырата торган инде ике шулай ук давасы бар. Нәрсә? Беренчесе истигъфар, Аллаһ Тәгаләдән күп итеп истигъфар сорау, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Тел белән генә әйтеп түгел, калеб белән гөнаһларыбызны танып, хаталарыбызны аңлап, калебебез белән гафу үтенеп, телебез белән әйтеп, астагфирулла, астагфирулла дип, гөнаһларыбызны уйлап, бөтен тормышыбызны күз аллап. Икенчесе зикер инде, күп итеп зикер итү. Күп итеп зикер итәбез икән, Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта да истә тотабыз икән, һәр вакытта да инде шушы ике сәбәп булып тора безнең инде калебебезгә дава, калебебезне игәүли, чистарта. Һәм мусульманның калебе һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә белән бәйле булырга тиеш. Без белә алабыз, Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәтебез, аны яратуыбыз шушы зикер аша, зикер аша. Һәр вакытта да әгәр дә телебездә Аллаһны зикер итү була икән, безнең Аллаһ белән бәйләнешебез көчле, аңа мәхәббәтебез каты булуын раслый. Көчле булуын раслый. Әгәр дә инде Аллаһны зикер итәбез икән, бу күрсәтә Аллаһ Тәгаләгә караган мәхәббәтебез, аның белән инде арабыз бик заиф булуы. Һәм зикер итү ул бит бик җиңел. Әмма ләкин күп вакытта инде без аны онытабыз. Кайбер вакытта ашар алдыннан да бисмилла әйтергә онытабыз. Пәйгамбәр саллаллаху шушы Аллаһ Тәгаләне зикер итү белән һәр вакытта да мәшгуль булган. Һәм әгәр дә әз генә генә онытып алса да, ул Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый башлаган. И Раббым, кичерсәң инде, сине зикер итүемне онытканмын ди. Һәм бу бик җиңел. Чыгып китәбез, бисмилла, тәвәккәлту аля Аллаһ ва ла хаула ва ла куата илля биллаһ. Мәчеткә барганда истигъфар кылып бара алабыз. Астагфирулла, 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 калеб белән, тел белән әйтеп. Кайтканда, мәсәлән, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ дип кайта алабыз. Таваф кылганда, ягъни һәр вакытта да шушы гыйбадәтне инде без кыла алабыз. Һәм менә без шушындый изге җирдә инде тәрбияләргә тиешбез үзебезнең телебезне инде Аллаһны гел зикер итүдә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Абу Дауд җыентыгында килә торган хәдисендә бер кеше килә дә, Я Расулуллаһ ди, миңа ди, ялгыш Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хәдистә бер кеше килә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә әйтә, Я Расулуллаһ ди, диннең әмерләре ди, миңа ди бик күп ди. Бик күп ди. Син миңа шундый нәсихәт бир ди, кайсысына мин ябышсам ди, мин имин булачакмын һәм җәннәткә керәчәкмен ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә ди? Телең һәр вакытта да югеш булып торсын ди, Аллаһны зикер итү белән ди. Менә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте монда, нәсихәтен бирде. Әгәр дә без шуңа ябышабыз икән, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп җәннәткә керәбез. Нәрсә ул? Аллаһны күп итеп инде зикер әйтү. Һәм Икенче тагын безне шатландыра торган, тагын да инде теге русча әйтсәк инде, мотивировать итә торган инде аят, Аллаһны күп итеп зикер итәргә. Аллаһ субхана ва тааля Ахзаб сүрәсенең шулай 35 аятында әйтә: "Ва закирин Аллаһ кәсиран ва закирати а'адда Аллаһу лахум магфиратан ва аҗран азима" ди. Аллаһны күп итеп зикер итүче хатын-кызлар яки иратлар булсынмы ди, Аллаһ Тааля аларга ди, нәрсә ди? Бөек әҗер савап һәм гөнаһлардан арыну урынын әзерләгән ди. Ягъни җәннәт. Чөнки җәннәткә гөнаһсыз кеше генә керә, шулаймы? Гөнаһлардан арынгач кына кеше җәннәткә керә. Менә Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһлардан арындырып зур әҗер савапны әзерләгән, ул җәннәткә кертү. Әгәр дә без шушы төр хатын-кызлардан, шушы иратлар төркеменнән булабыз икән, Аллаһны күп зикр итүче, Аллаһ Тәгалә безне гөнаһларыбызны гафу итәчәк һәм инде җәннәткә керәчәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдисендә, Мәсәлүл ләзи язкуру раббаху вәлләзи ла язкуру раббаху мәсәлүл хай вәл мәйт диде. Аллаһны ди зикр итүче ди кеше ди ул тере кеше кебек ди. Ә кем инде ди Аллаһны зикр итми ди, ул үлек кебек ди. Ягъни кальбе үлгән ди бу кешенең. Менә без әйткән идек бит, әгәр Аллаһ белән бәйләнешне беләсебез килсә, зикр итүгә кайтып карый алабыз. Әгәр дә без Аллаһны күп зикр итәбез икән, димәк, безнең кальбебез тере яши. Әгәр дә без Аллаһны зикр итүдән гафил икән, бик әз зикр итәбез икән, бу күрсәтә безнең калебебез үлгән. Моны даваларга кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху шулай ук әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган хәдисендә инде, Ма җаласа каумун мәҗлисән ләм язкуруллаһ фихи ва ләм юсаллу аля набиихим илля кана алейхим тиратан. Фа ин ша аззабахум ва ин ша гафара лахум ди. Әгәр дә берәр кавым ди, ягъни кешеләр ди, берәр мәҗлестә булдылар икән ди, һәм шушы мәҗлестә инде Аллаһны зикр итмәсәләр, һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи инде салават әйтмәсәләр ди, шушы мәҗлес ди аларга үкенечкә әйләнәчәк ди. Шушы мәҗлес өчен ди Аллаһ Тәгалә тели икән, боларны газаплаячак ди, яки тели икән гафу итәчәк ди. Уйлыйк, менә без бит инде гел мәҗлестә булабыз. Шулай, мәҗлес дигәч анда теге аш кына дигән сүз түгел инде, өстәл янында җыелып. Утырдык икән 3-4 кеше мәчеттә сөйләшеп утырабыз. Бу мәҗлес Кич белән мәсәлән җыелабыз столовыйда, ашап утырабыз бит. Бу шулай ук мәҗлес. Мәчеттә сөйләшеп, берәр кая анда кибеткә барабыз, сөйләшеп. Бу шулай ук мәҗлеснең бер төре. Менә шушы кешеләр белән утырганда, сөйләшкәндә, шушы мәҗлесләрдә Аллаһны зикер итмибез икән, Пәйгамбер саллаллаху алейһи салават әйтмибез икән, менә бу сөйләшүләребез безгә үкенеч булачак кыямәт көнендә. Аллаһ Тәгалә тели икән, яки газаплаячак, яки гафу итәчәк. Бу әле алыйк мубах, рөхсәт ителгән мәҗлесләр турында. Файдалы, мәсәлән, бит инде тормыш хәлләре буенча да сөйләшәбез, эш, эш буенча да сөйләшәбез, дөньяви мәсьәләләр буенча киңәшләшәбез. Бу файдалы, шулай ук дөнья эше буенча киңәшләшергә, бер-беребез белән тәҗрибә алышырга кирәк. Әмма ләкин шушы мәҗлестә дә Аллаһны зикр итмибез икән, безнең бу мәҗлесебез үкенечтә булачак. Хәтта дөньяви мәсьәләләрдә дә бит Аллаһны зикр итеп була. Гадәти, Аллаһ Раббыбыз теләсә, булып чыгыр, эшне эшләрбез. Аллаһка тәвәккәллә, ана сәбәбенә кереш, Аллаһ Тәгалә хәерле нәтиҗәсен бирер. Аллаһтан ярдәмен сора, Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә хәерле, ахыр чиктә инде шуны сиңа күрсәтер. Ягъни менә шушы сүзләр дә Аллаһны зикер итү була. Әле бу рөхсәт ителгән мәҗлесләр, сөйләшүләр турында. Әгәр дә инде безнең мәҗлесебез гайбәттән генә торса, кеше тикшерү булса, кеше яманлау булса, кеше рәнҗетү булса, Монда бит инде бер шиксез Аллаһның газабы булачак. Бу бик каты үкенештә генә түгел, хәсрәттә булачакбыз. Монысы тагын да куркынычрак. Әле рөхсәт иткән мәҗлесләрдә дә Аллаһ Тәгаләне зикер итмәсәк, безгә үкенечкә әйләнеп кайтачак. Һәм шулай ук шушы ук мәҗлесләрне тагын ныгыта торган Абу Дауд җыентында килә торган сахих хадис Пәйгамбер саллаллаху әйтте: "Ма мин каумин якумуна мин мәҗлисин ла язкуруллаһа фихи илля каму ан мисли җифатил химар ва кана лахум хасра" диде. Берәр кавым ди, берәр мәҗлестә сөйләшеп утырды икән ди, һәм Аллаһны зикер итмәсә ди, ул нәрсәдән? Шушы ишәк үләксәсе янында утырып, шуннан торып киткән кебек булыр ди. Ягъни менә монда үләксә сасы бит инде, шулаймы? Ишәк үләксәсе. Менә шуның яныннан инде торып киткән кебек булыр. Беренчедән син утырдың, шушы сасы исне иснәдең, икенчедән киемеңгә сеңде. Ягъни бернинди файда да алмадың, киресенчә генә инде зыян гына салдың үзеңә. Һәм менә шуңа күрә менә безнең бөтен мәҗлесләр, сөйләшүләребез шушы гел Аллаһны истә тоту булырга тиеш. Гел. Чөнки шунысы булмаса, безнең мәҗлесләребез үкенечтә булыр. Кайбер кеше әйтер, һаман Аллаһны зикер итеп булмый бит инде. Алай бит инде яшәп булмый дип. Ә сиңа шушы әле шушы куркыныч сүзне әйткән телне кем бирде? Аллаһ Тәгалә бирде. Ә сиңа шушы сүзне әйтергә, фикерләргә акылны кем бирде? Аллаһ Тәгалә бирде. Ә син хәзер кемнең җирендә, кемнең аяклары белән йөрисең? Аллаһ Тәгалә биргән аяклар белән Аллаһның җиреннән йөрисең. Син Аллаһның колы, ул синең Раббың. Ә колга сайлау хокукы бирелмәгән. Син буйсынырга тиешсең, һәм кушкан әмерләрен үтәргә тиешсең. Һәм Аллаһ субхана ва тааля әле шул гына түгел, Аллаһны зикер итсәң, шөкер итсәң, Аллаһ та тагын да күбрәк ни'мәтләр бирәм ди. Аллаһны зикер итү ул Аллаһ Тааля түгел, сиңа кирәк. Һәм дөньяның, галәмнең иң хәерле кешесе Пәйгамбәр саллаллаху гел Аллаһны зикер итә торган булды. Гел, һәр вакытта да. Йөргәндә дә, утырганда да, ятканда да, сөйләшкәндә дә. Шуңа күрә Аллаһны зикер итеп беркайчан да телебездән төшергә тиеш түгел. Иншалла, Аллаһ теләсә булыр. Аллаһ Тәгалә биргән ни'мәт безнең үзебезнең бер нәрсә дә, барысы да Аллаһ Тәгаләнеке. Шуңа күрә тәкәбберләнмәскә кирәк. Һәр вакытта да Аллаһны истә тотып инде зикер итәргә кирәк. Һәм безнең динебездә тагын бер шундый кагыйдә бар, гыйбадәт мәсьәләсендә. Нинди генә гыйбадәт кылсаң да, ураза тотасыңмы син, намаз укыйсыңмы, таваф кыласыңмы, хаҗ кыласыңмы, гумра кыласыңмы, менә шушы гыйбадәтләр Аллаһ каршында тагын да күтәрелә, тагын да дәрәҗәлерәк, саваплырак була, шушы гыйбадәт өчен дә Аллаһны күп итеп зикер итсәк. Менә без хаҗга килдек. Менә безнең һәрберебезнең хаҗыбызның дәрәҗәсе төрле. Безнең хаҗыбызның дәрәҗәсе бөтенебезнең дә бер төрле түгел. Кемнеңдер хаҗы бик зур әҗерле, Аллаһ каршында бик зур дәрәҗәгә ия. Кайберебезнеке уртача, кайберебезнеке бик түбән дәрәҗәдә, кайберебезнеке инде Аллаһ Тәгалә галочканы куя, үтәде, әркәнне булды шуның белән. Ничек итеп без хаҗыбызны саваплырак, шундый дәрәҗәлерәк Аллаһ каршында тагын да якынрак күп итеп әҗерле итеп кыла алабыз? Ничек күп итеп Аллаһны зикер итеп? Аллаһны шушы гыйбадәт эчендә күбрәк зикер иткән саен безнең хаҗыбыз саваплырак була. Моңа дәлил Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган хадис. Пәйгамбер саллаллаху сорадылар. Кайсы ураза ди, Аллаһ каршында ди, саваплырак ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Брат, там урок идет, брат. Там урок, полный зал. Ну там же тоже урок, брат. Һәм Пәйгамбер саллаллаху әйтте, иң күп Аллаһны зикер иткән кешенең ди уразасы ди камилрәк, саваплырак диде. Һәм тагын сорадылар, ә ураза, хаҗ, сәдака, бөтенесе дә ди шушы Аллаһны күп зикер итүгә туры киләме диде. Һәм пәйгамбәр әйе диде. Күп итеп Аллаһны зикер итсәң ди, шушы гыйбадәт кылганда ди. Синең гыйбадәтең ди, бүтән кешеләрнекенә караганда ди, саваплырак, әҗерлерәк була ди. Һәм галимнәр әйттеләр, менә шушы хаҗыбызда да инде һәр вакытта Аллаһны күбрәк зикер итәбез икән, безнең хаҗыбыз инде әҗерлерәк, саваплырак булачак. Менә бу безне инде этәрә вакытны әрәм итмәскә. Минада булганда да анда күп вакыт була, әлхәмдүлилләһ. Көне буе Коръән укып, Аллаһны зикер итеп, файдалы гыйлем алып, Аллаһны зикер итә алабыз. Шушы гыйлем мәҗлесе дә зикернең бер төре, чөнки монда Аллаһ Тәгаләне турында сөйләшәбез, Аллаһны зикер итәбез. Коръән укыйбыз икән, Коръән шулай ук Аллаһ Тәгаләне зикер итүнең иң хәерле төре. Зикер итү бит инде, әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ, ла илаһ иллаллаһ, шулаймы? Әмма ләкин аннан да хәерлесе Коръән уку. Коръән уку зикерләрнең иң хәерле төре. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтте, Тирмизи җыентында килә торган сахих хәдисендә, әгәр дә кеше ди Коръәннән ди бер хәреф укыса ди, аңа бер изгелек языла ди. Һәм ул бер изгелек ди, 10 әҗер савапка да тиң ди. Ягъни 10 әҗер савапка арттыра Аллаһ субхану тәгалә бер хәреф. Һәм мин әйтмим ди, әлиф ләм мим бер хәреф ди. Әлиф бер хәреф, ләм бер хәреф, мим бер хәреф. Ягъни әлиф ләм мим дип әйттек икән, инде 30 әҗер савап алабыз. Бисмиллаһир рахманир рахим дидек икән, анда инде күпме? 180 савап алабыз. Бер бит Коръән укыдык икән, күпме әҗер савап Аллаһ каршында безнең өчен языла. Һәм монда менә безнең зур форсат. Безне күнектерергә, калебебезне тәрбияләргә, Аллаһны зикер итүгә. Чөнки эшкә барасы юк. Анда өйдәге бакча эшләрен карыйсы юк. Әгәр дә без шушы хаҗ вакытында күнектерәбез икән, гел Аллаһны зикер итәргә, безгә кайткач та инде шушы гамәлне дәвам итәргә җиңел була. Һәм безнең вакытыбыз күп, без шушы зикер төрләрен ятлый алабыз. Чөнки безнең динебездә күп вакытта һәрбер эшне эшләр алдыннан үзенең аерым зикере бар. Әйткәнемчә инде, өйдән чыгып киткәндә бер зикер, өйдән өйгә кайтып кергәч үзенең зикере бар, күлмәк кигәндә үзенең зикере бар, бәдрәфкә кергәндә, чыкканда үзенең зикере бар, ашар алдыннан бисмилла әйтү, ашап бетергәч укыла торган дога бар, мәчеткә барганда укыла торган дога бар, мәчеткә кергәндә укыла торган дога бар. Һәм мондый мисаллар бик күп. Яңгыр яуганда үзенең укыла торган дога бар, җил чыкканда укыла торган дога бар, иртә белән, иртәнге намаздан соң укыла торган үзенең зикерләре бар, кояш баен алдыннан, аср икенде намазыннан соң укыла торган догасы бар, э, зикере бар. Менә безнең монда вакытыбыз бар. Без боларның барысын да өйрәнергә тиешбез. Бу зикерләр инде теге көндә кирәкле догалар китап җыентыгында да бар. Аннары Крепость верующий дигән рус телендә бар китап, бөтенесендә дә шушы язылган, рус телендә дә, татар телендә дә бу китаплар бар. Моны инде кемнең китабы бар, шуннан өйрәнә, кемнең китабы юк, инде телефонга теге скачать итеп укый ала. Һәм безнең вакытыбыз бар, без тырышырга тиешбез шушы зикерләрне ятлап, инде өйрәнергә. Ә инде кемнең хәтере начар, өйрәнә алмыйм ди инде ул. Укыса хәерле инде. Ким дигәндә инде без һәр вакытта да менә белгәннәрен зикер итеп йөрергә тиешбез. Субханалла, альхамдулилла, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ. Боларын без инде барыбыз да беләбез. Субханаллаһи ва бихамдихи дип әйтте икән ди, Пәйгамбер саллаллаху ул җәннәттә бер агач утырткан кебек әҗер савап ала ди. Шулай ук зур фазыйләт безнең. Һәм Менә бу зикер мәсьәләсендә зикер әйтү безнең була өч төрле. Иң хәерлесе, иң дәрәҗәлесе Аллаһка инде иң якыны ул калеб белән тел бер юлы зикер итү. Калеб белән уйлый, фикерли һәм тел белән әйтә. Субханалла ди. Калеб белән фикерли, Аллаһ Тәгалә барлык кимчелекләрдән дә пак, кимчелексез һәм субханалла дип әйтә. Калеб белән фикерли, уйлый, барча мактаулар Аллаһка гына лаеклы. Һәм ул әлхәмдулилла ди. Аллаһы Тәгалә барлык махлукатлардан да иң биеге, иң дәрәҗәлесе Аллаһу әкбәр ди. Калеб белән фикерли, ла илаһа илляллаһ дип һәм тел белән әйтә. Ягъни Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк дип уйлый һәм теле белән әйтә. Менә бу зикернең калеб белән бергә бәйләнешеп әйтү, бу иң хәерле төре. Аннан соң бара инде икенче дәрәҗәдә калеб белән зикер итү. Калеб белән уйлыйсың, фикерлисең, Аллаһ Тәгалә күпме нигъмәтләр биргән. Аллаһ Тәгалә кодрәт иясе. Шуның өчен мактарга кирәк дип фикерлисең. Бу шулай зикернең бер теле, калеб белән зикер итә торган. Һәм инде иң түбән дәрәҗәсе тел белән генә әйтү. Уйламыйсың, фикерләмисең, уең фикерең анда бер кая эчеп йөри, эш буенча анда нәрсә аласы бар, кибеткә барасы бар, ә телең ул вакытта инде зикер әйтә. Бу инде иң түбән дәрәҗәсе. Менә шушы өч төрле зикер итү сыйфаты бар. Моның иң дәрәҗәсе инде калеб белән телебез бәйләнештә булса. Һәм тагы э, шуны әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә белән без һәр вакытта да инде бәйләнештә булабыз икән, бу күрсәтә инде иманыбызның ныклыгын, куәтлеген. Һәм Аллаһны зикер итү, әз зикер итү инде бу безнең күрсәткеч булып тора. Дәрес башында әйтеп киткән идем, иманның заифлегенә инде. Менә монда хаҗга килеп, без иманыбызны куәтләп, тагын да көчәйтеп, Аллаһ белән бәйләнешебезне тагын да ныгытып кайтырга тиешбез. Шушындый изге җирдә дә без моны эшли алмасак, өйгә кайткач, аны эшләү бик авыр булачак. Чөнки монда рәхәт, Коръән иңгән, Пәйгамбер саллаллаху туган изге җирләр, монда эшләгән изгелек күп мәртәбәгә дәрәҗәлерәк. Һәм монда бөтенесе мөселман, бөтенесе изгелек кыла. Шушы изгелек кылып китергә җиңелрәк. Ә безгә кайткач, үзебез беләсез, безнең җирлегебездә инде бозыклыклар күп, шуңа күрә инде изге гамәлгә ашкыну безгә авыррак. Менә шуңа күрә менә монда безгә күнектерергә кирәк, үзебезнең нәфесебезне тәрбияләргә кирәк, Аллаһны күп итеп зикер итәргә. Күп итеп зикер итсәк, безгә шайтанның вәсвәсәсе, аның тәэсире кимиячәк. Күп итеп зикер итүчене шайтан да яратмый. Чөнки күп итеп зикер иткән кеше ул Аллаһның дошманы һәм ул аңа якын килә алмый. Ул безнең телдә әйтсәк бер иммунитет була шайтанга каршы. Күп итеп Аллаһны зикер итеп, калебебез, шулай ук тәнебез дә көчлеләнә. Аллаһы Тәгалә безгә рухи калеб көче бирәчәк. Шуңа күрә менә бу зикернең фазыйләтләре бик күп төрле. Бик күп төрле. Менә без инде берничәсен инде зикер иттек. Аның инде кайбер галимнәр зикернең файдасын хәтта 42 э, нигә санап киттеләр. 42 төрле фазыйләте бар дип инде. Әмма ләкин без берничәсен генә зикер иттек. Чөнки инде аларның һәрберсен инде саный башласаң, анда сәгатьләргә сузырга була. Әмма ләкин без иң мөһимнәрен генә монда инде сөйләп киттек. Һәм Алла субхана ва тааля һәр барчабызга да тәүфик һидаят бирсен ие. Һәр вакытта да инде Аллаһны зикер итеп, аның мәгъфиратына эләгеп инде җәннәткә керергә. Һәм иң беренче үземне, аннан соң сезгә нәсихәт әйтәм инде, менә шушы хаҗыбызда тырышып күбрәк зикер әйтергә. Хаҗыбыз бүтәннәргә караганда дәрәҗәлерәк булсын өчен, саваплырак булсын өчен. Хаҗын үтәде дигән генә галочка алыр өчен түгел, Аллаһ каршында күп итеп әҗер савап алыр өчен. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла иляха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.